Исәнмесез, Дөнья студиясе әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Кунак дип әйтсәк, бәлкем дөрес тә түгелдер, чөнки ул һәрвакыт безнең белән безнең арада. Һәрбер оештырган чарабызда ул актив катнаша, кунакка да килә. Болай да безнең белән. Шулай да әйтеп китим, Казанда белем истәгән, Кытайда туып үскән татар егете Рифкат Фәхретдинов. Хәерле көн, Рифкат. Хәерле көн, исәнмесез. Менә сине Кытайда туып үскән, хәзер Казанда Кытай белән ике арадагы дуслыкны бергә бәйләп торучы татарларның берсе син. Нинди яңалыклар белән килдең бу юлы? Мен әйткәнегезчә, Казанда белем алдым. Икенче югары белемне магистратурада Казанда укыдым. Инде мин Казанга аяк басканыма 11 ел. Хәзер үзем инде Кытай эшчәнлек үзәге Китайский деловой центр сәүдәгәр дип шундый фирма ачып, Казан белән Татарстан белән Кытай арасында туризм һәм сәүдә икътисади багланышларны алып барабыз. Бу юлы без Татарстанның эшекле хезмәттәшләре форумына Кытайдан делегат буларак килдек. Анда без 10-га якын кеше Кытайдан бу юлы катнаштылар. Анда татарлар да, үзебезнең уйгыр милләте эшмәкәрләре һәм Кытайлар да бар. Анда IT технология буенча, төзелеш өлкәсе буенча, аннан соң бу җитештерү буенча, логистика буенча берничә юнәлештә катнаштылар. Мин үзем Кытайның Нур корпорациясенең Россиядагы вәкиле. Аларның инде нигезге эшчәнлеге төзелешләр алып бару, инвестицияләр кертү, экспорт, импорт. Без менә хәзер бик кызыксынабыз, өйрәнәбез Татарстанның җитештергән хәләл булган ризыкларын һәм бездә булмаган Татарстанда булган әйберләрне Кытайга кертү юлларын өйрәнәбез бу көннәрдә. Күбрәк Кытай белән Татарстанның дуслыгына, эшчәнлегенә арттыру өчен эш алып барабыз. Рифкат, менә синең сөйләгәндә тыңлап утырам, мин шундый матур камил татарча сөйләшәсең, җөмләләрең төзек. Син бит инде бу татар телен Казанга килгәч камилләштердең. Менә авыл булмадымы? Бит инде сездә Кытайда, үзегездә Кылҗада татар теле бу дәрәҗәдә түгел. Әйе. Дөресен әйткәндә, менә Кытайда яшәүче татарларның инде күп өлеше, сез белгәнчә, шул безнең Шинҗаң Уйгыр автоном районына урнашкан инде анда, Кулжа, Үрümчи, Шәүшәк шәһәрләрендә. Кулжада күбрәк без мәхәллә формасында, мәхәллә рәвешендә яшибез инде, уйгыр халкы белән нигезе. Бар шул безнең катнаш гаиләләр, уйгыр милләте белән, казак милләте белән, мөселман, төрки халыклар белән бар. Минем әтием дә, әнием дә татарлар, чөнки алар инде үзләре дә туган булып чыгалар, нәселләрен сораштыра башласаң. Эзләп карасаң, эшне чыксан әйбит. Үзебезнең читкә китмәсен дип, аларны инде туганнарны кушырга тырышканнар. Безнең гаиләдә инде мин бала чактан, без инде әби бабай белән бер йортта үстем. Бездәге тел ул инде бераз үзгәргән, чөнки инде без инде 2 гасыр якын яшибез Кытай җирлегендә, уйгыр җирләрендә. Ул телгә уйгыр теленең йогынтысы да бик көчле, казак теленең йогынтысы да бик көчле, шуңа күрә ул ничектер бездә формалашкан бер диалект сыман. Инде мәрхүм Миркасым абый Госманов та шулай дип әйтә иде, ул менә бер диалект шикелле. Аны инде Казан университеты галимнәре өйрәнә ул телне бездә. Элекке Тукай теленең кайбер сакланган сүзләр дә бездә бар, мәсәлән, ширкәт, тәрәккыят дигән сүзләр бездә кулланыла. Мин бала чактан татар телен бездәге диалектны яхшы белә идем. Менә әнием мине юклатканда безне Әнием исеме ничек? Саҗидә. Саҗидә, әтием Әхәт. Менә безне юклатканда абый һәм сеңлем, без 3 бала, Бишек җыры Тукайның. Шуны җырлап, Каз канаты, Сарма, менә шундый халык көйләрен җырлап шулай юклата иде. Мин Казанга килдем 2005 елда һәм татар телем Казанда камилләште. Мин әдәби телне, сәхнә телен Казанда өйрәндем. Казан мәдәният һәм сәнгать университетында укыдым. Мин театрга бик күп йөрдем, Камал театрына, Тинчурин театрына, язучылар белән, шагыйрьләр белән бик күп аралашам, тырышам, китаплар укыйм, шуңа күрә Аллага шөкер, менә әле дә өйрәнеп барам. Мин үзем кызыксынам татар әдәби теленә, сәхнә теленә. Хәзер инде менә шул дәрәҗәдә сөйләшергә тырышам. Синең бер чыгышыңны тыңлаганнан соң Татарстан Республикасы президенты менә кара әле нинди матур итеп татарча сөйли. Димәк, безнең министрларны Кытайга җибәргә кирәк икән, татарча өйрәнергә дигән иде. Менә бу сүзләрне син ничек кабул иттең? Мин дөресен әйткәндә алай ук көтмәгән идем. Ул узган елы булды шул ук Татарстанның эшлекле хезмәттәшләр форумында. Мин үзем дә инде
әзерләндем. Mümkün kadar saf edebi tatar tilen kullanırga. Менә президентның андый бәясе әлбәттә ул бик күңелгә шул хәтле җылы һәм ул бик дәрәҗәдә минем өчен дөресен әйткәндә һәм шул ук вакытта ул ниндидер басымда ясап тора. Ниндидер җаваплылык бар икәнен, но мин шулай да көттем инде җибәрер микән дип министрларны ел буе. Һаман көтәм, җибәрмәде. Менә чынлап та Рустам Нургалиевичның ул сүзендә бик тирән мәгънә ята. Киная да бар анда, шунда утырган җитәкчеләргә, министрларга карата менә алар инде аңлаганнардыр дип ышанам. Чөнки Татарстан буларак, алар инде җитәкче буларак, алар үрнәк күрсәтергә тиеш. Һәр чыгышларында ул әлбәттә кирәк икән ике телдә, яки мөмкин кадәр үзебезнең ана телебездә, туган телебездә, татар телендә чыгыш ясарга тиешләр. Чөнки алар халыкка үрнәк, милләткә үрнәк. Менә шуңа күрә ул министрларны чынлап та тәрбияләргә кирәк татар телендә. Алар менә ялт итеп, алар бит Татарстанның йөзе кашы. Алар бит түрәләр, җитәкчеләр, алар бит инде Татарстанга вәкил. Кая барсалар да, халык алдында да, сәхнәдә дә, телевидениедә, бүтән җыелышларда алар бит инде үрнәк итеп матур әдәби татар телендә сөйләп, алар күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә аларга кирәк дип уйлыйм мин, шундый шарт куйсалар иде. Менә кем яхшы белә ике телне, шундый кешеләрне эшкә алу, яки ничектер булса берәр шундый басым булсалар, Татарстанда бик яхшы булыр иде. Рифкат, менә син татарча монда камил үзебезнең әдәби телдә сөйләшәсең дә, кайтып китәсең Кылҗага. Андан инде телгә күчәсең җиргә. Анда беренче кайткан вакытларда мен елына бер 2 елга бер тапкыр кайтайдым инде. Башта ияләшеп булмый. Менә монда сөйләшәсең, Казан татарларынча инде әдәби татар телендә килеп төшәсең үзебезгә. Анда сизелә икән ул. Элек сизмәгән идек без, чөнки ул шул мөхиттә яшәгән. Моннан кайтып төшүгә ул бик каты сизелә. Кытай сүзләре, аннан соң казак сүзләре менә бездәге үзенчәлек сизелә. Һәм мин икенче белемем буенча мин филолог, магистратура бетердем Казан университетында. Үземә дә кызык булып китте бу. Карале, бездә чынлап та шундый сүзләр бар икән, менә бу сүз Казанда бар, бу юк дип үземә кызык хәзер өйрәнергә Кытайдагы татар телен. Мен хәзер чагыштырып, мин үзем инде мәкаләләрдә язганым бар. Ләкин фәнни бер эштә эшләп калсın әле. Менә андый максат, андый идея да бар. Мин хәзер инде бу монда өйрәнгән татар теле бузылмасын өчен Кытайга кайтып үзебезчә, уйгырча, татарча сөйләшәм. Өйрәтәбез, мәсәлән, рәсми шараларда инде, Сабан туйларда, татар туйларында мин инде алып та барам туйларны, Сабан туйларны. Аннан соң фәнни конференцияләрдә, әдәби музыкаль кичәләрдә без анда инде татар әдәби телендә алып барабыз һәм өйрәтәбез яшьләрне, балаларны. Гадәти тормышта, гадәти көнкүрештә үзебезнең Кытай татар диалектында аралашабыз. Менә килгән сайын син бер күчтәнеш белән киләсең, менә бу ел 2 матур бүлегем бар, бит. Аның берсе журнал, икенчесе китап. Әлбәттә, минем өчен буларны уку авыррак, әйдә син аңлатып китәлең миңа, нинди китап, нинди журнал бу? Бу журнал безнең Кытайда хәзер 4 шәһәрдә татар җәмгыяте оешмалары эшли. Үрümчи шәһәрендә, Кылҗа шәһәрендә, Шәүшәк шәһәрендә һәм Татар Чишмә авылында. Мин яшәгән шәһәрдә, Кылҗа татар шәһәрендә инде безнең бар татар мәдәният тадқиқат җәмгыяте. Исеме шулай атала. Без инде соңгы елларда бик актив эшлибез. Яшьләр алар белән бергә, анда ул абыйлар инде, biz инде Казаннан укып кайткан яшьләр күбрәк ярдәм итәргә тырышабыз, алардан өйрәнергә тырышабыз, бергә булырга. 4 журнал чыгардык соңгы елларда. Аның инде төгәл датасы юк. Бу инде без тырышабыз аны татарлар җыерган вакытка, Сабан туй вакытларына, яңа ел вакытларына яңа сан чыгарып бүләк итәргә халыкка. Бу Шинҗаң татар мәдәнияте дип атала. Шинҗаң инде бу без яшәгән төбәк. Кытайдагы Шинҗаң уйгыр автоном районын күрсәтә. Шинҗаң татар мәдәнияте. Нишләп татар мәдәнияте дип исем куштык? Чөнки татар дисәң Кытайда мәдәният дип кенә күз алдына китерәләр. Татарлар уйгырларга мәдәният китергән халык, яңа заман мәгарифен алып килгән инде уйгыр төбәгенә, анда инде мәчетләр төзегән, мәдрәсәләр төзегән. Менә бу ризыклар пешерү буенча әйтик, мәсәлән, кием мәдәнияте буенча әйтик, татарларның уйгыр милләтенә күрсәткән йогынсы бик көчле. Бу мәдәният ягына шуңа күрә безгә уйгыр зиялилар да шулай тәкъдимнәр ясады. Шуңа күрә без Шинҗаң татар мәдәнияте дип исем куштык. Бу 4нче сан чыкты. Анда инде нигезе
Кытайдагы татарларның тарихы һәм бик күп уйгыр галимнәренең, уйгыр зиялиларының әсәрләре кертелде, татарларга биргән бәясе, уйгыр милләтенә булган югынтысы һәм уйгыр теле белән, уйгыр әдәбияты белән татар теленең, татар мәдәниятенең чагыштырмасы бик күп, бик кызыклы мәкаләләр кертелде. Һәм хәзерге көндә Кытайда яшәп иҗат итүче язучылар, шагыйрьләр, мәсәлән, анда безнең Илья Рабый Габитов, аның шигырьләре керде. Аннан соң яшьләрнең шигырьләре, Гыззатулла Хәсәннең шигырьләре керде. Аннан соң кайбер үзешчән рәссамнарның һәм анда кайбер фотоларда, мәсәлән, biz күрсәтәбез бу инде Кытай өчен буларак Кытайларның, татарларның йортлары ничек төзелә. Мәсәлән, аларның үзенчәлекләре. Менә ювелирный, мәсәлән, зәркәр осталыгының бизәкләре, үрнәкләре уйгырларга һәм менә безнең татар әлбәттә киемнәр. Менә бу балаларның киемнәре, милли киемнәр безне күрсәтәбез. Менә бу татар мәктәбе, мәсәлән. Һәм һәр санда бар шундый аерымны Кытайдагы күренгән татар шәхесләре, танылган профессорлар, фән докторлары, табиблар, мәсәлән, генераллар, анда хакимияттә эшләүчеләр. Менә бу бик кызык эшләгән журнал. Бу инде гарәф хәрфе белән уйгыр телендә кайбер мәкаләләр шул гарәфчә татарча язылган чыга. Бу дәвамлы журнал булачакмы? Бу дәвамлы журнал булачак. Без хәзер инде моны системага китереп тырышабыз, ай сайын чыга торган итеп. Хәзер инде бу ай сайын чыкмый, сезонга бер дип әйтсәк була, елына 4 санны. Бер елда 2016 елны 4 сан чыкты. Менә хәзер яңа елга тагын бер сан әзерләнеп килә, бәлки ул яңа елда чыга дип ышанабыз. Менә икенче елга шундый максат куйдык, ай сайын чыгарырга. Анда инде Татарстаннан да мәгълүматлар алып, һәрбер санда татар тарихчыларын, шәхесләрен таныштыру, ниндидер булса мәдәниятен таныштыру. Бу üstünde хәзер бик актив эш алып бара. Моңа инде Кужа татар җәмгыятенең рәисе Хафиз Саттарул Салихов бик көч куйды. Ул үзе белем буенча тарихчы. Ул ягыннан ул безгә булыша. Анда һәм Турсынтай абый Галиев, Әхәт Мусаулов Фәхриддин, әлбәттә инде Илья Рабый аксакалыбыз бик күп кешеләр инде көч куйды. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә шундый затлы журнал хәзер безнең чыгып килә. Бу икенче китап безнең Шинҗаң халык нәшрият тарафыннан чыкты. Моңарчы берсе чыкты, ул атала татар халык җырлары. Ул инде моннан калынрак, бик бай китап дип әйтсәк була. Анда инде татар халык җырлары, шул гарәф татар алифбасы белән басып чыкты. Анда инде Кытайда иҗат ителгән татар җырлары да бар. Менә чөнки татарлар бит 1830 еллардан бирле яшәп килә. Менә Кытай җирендә иҗат ителгән һәм халык җырына әйләнгән җырлар бар. Уйгырлардан безгә ничектер күчеп татарлашып беткәндә җырлар да бар. Һәм шул Татарстанда җырлый торган җырлар да кергән. Шуңа ул китапны татар халык җыры дип атадык. Ул чыкты. Бу икенче китап татар халык мәхәббәт җырлары. Монда инде күбесе мәхәббәт темасына кагылган җырлар һәм такмаклар. Чөнки менә бу эзләнүләрдә Мен абыйлар сөйләде. Бик кызыклы такмаклар бар. Һәр шурның, һәр дәвергә яраклашкан әйтик. Монда Татарстандан бәлки кергән җырлар да булуга мөмкин. Күбесе Кытайда иҗат ителгән, соңгы вакытларда иҗат ителгән мәхәббәт темасына багышланган. Шуңа күрә бу татар халык мәхәббәт җырлары дип басып чыкты. Хәзер татарлар арасында бик алкышта бу китап. Кем менә түгәрәк үстәлгә табынга җыйнала, менә бу китапка кадәр рәхәтләнеп җырлый. Бу бик әйбәт. Бик әйбәт, бик кыйммәтле материал да ул, мәсәлән, менә җырларны өйрәнергә, яшь буынга өйрәнергә, ул телне өйрәнергә бик кыйммәтле материал булып чыкты бу. Бик кат эшләгән эшләрегез изге. Менә хәзер Кытайда бик күп әйберләр эшләнә, уенчыкларны Кытайда эшләр. Менә синең шундый теләгән юкмы? Кытайда эшләнгән уенчыкларны татарча җырлату, татарча сөйләтү, менә матур әйбер булыр иде ул. Бар ул, менә мин ул идеяда күптән миндә бар. Менә Татарстанга кимдә булса кунак килсә, я Кытайдан килсен, чит илләрдән килсен, алар әлбәттә инде татарлыкны эзли. Нәрсә булса күчтән әчит алып китәс килә, татарныкы булсын дип. Бар әлбәттә инде безнең шәкшәк яки төрле картиналар, магнитлар, менә балаларны тәрбиялый торган. Балалар бит әлбәттә менә әйткәнчә уенчык белән. Әлбәттә. Уенчык һәр нинди милләт булса, нинди дә ул бар уенчык уйный. Әлбәттә. Менә мин хәзергә кадәр белән бер аю бар.
Әйе. Бер генә ул. Җомга көе Җомга җырлы. көненә җырлый. Менә Әйе, аның тышкы дизайны да инде татарныкы җомга көен җырлый. Менә аннан кала башка менә хәзер бу заман алга бара, төрле бик кызыклы, бик балаларны акылга өйрәтә торган, фикерен аша торган уенчыклар бар. Менә аларны урыс телендә бар ул, инглиз телендә бар, кытай телендә бар, татар телендә кызганычка каршы ул юк. Мин аны аңлап бетмим, я аңа мохтаҗлык, ихтыяҗ юкмы Татарстанда, яки аңа киртәләр бармы, яки кызыксынучы, аңа алынучы юкмы? Менә анда берничә шундый мәсьәләләр бар, уйландыра торган кешене. Ләкин миндә аның идеясы бар, мин аны Кытай шәһәрләрендә йөргәндә бик күп заводларда булдым инде, ярминка, выставкаларда булдым. Чөнки уйгырлар аларда бар. Уйгыр милләтендә шул хәтле кызыклы, әкият сөйли торган, җырлый торган, менә уйгыр йортларын төзи торган бик кызыклы эчтәлекле уенчыклар бар балаларга. Менә шуны аша бала җыр өйрәнә, тел өйрәнә һәм анда Кытай телен өйрәтә уйгыр телендә. Менә аларны әлбәттә татарчалаштырып, татар язулар белән, татар теле итеп эшләп була. Әгәр дә менә Татарстанда безнең белән шундый эшкә алынучы эшмәкәрләр булса, кызыксынучылар булса, без әлбәттә ике куллап аңа шатланабыз. Ул сәүдә ашада милләткә файда китерер иде. Нәрсәдә булса ул изге гамәл булыр дип саныйм мин аны. Без чөнки җитештерү өлкәсендә без аны эшли алабыз. Кытайда җитештерү дизайн буенча, упаковка буенча бөтен ул мәсьәләләрне Татарстанга китерү буенча аны без тулайын башкара алабыз. Әгәр дә шундый хезмәттәшлек итүче, теләк белдерүчеләр булса, без аңа бик шат булыр һәм аны башкарып була дип ышанам мин. Рифкат, менә хәзер яңадан Кытайга юл аласың. Кайчан без сине Татарстанда күрәчәкбез? Яңадан. Мин инде сорау бирәсен Казандамы, Кытайдамы дип, мин әйтәм бер аяк белән Казанда, ике аяк белән Кытайда. Мин күбрәк бу 16нчы ел күбрәк Казанда булдым дөресен әйткәндә. Аннан соң инде безнең эш белән шулай туры килә инде. Кытай белән хәзер Татарстанның төрле өлкәләрдә хезмәттәшлек бик көчәеп бара инде. Кытай илчелегендә Татарстанда, Казанда бу көннәрдә ачыла. Аннан соң туры самолетлар Кытайга, Татарстаннан, Казаннан ачылачак, берничә һава юллары. Шуңа күрә хәзергә инде без яшь буларак йөреп торырга кирәк. Чөнки без инде Татарстанда укыдык, татар телен өйрәндек, урыс телен өйрәндек, Кытай телен беләбез, уйгыр телен беләбез. Татарстан белән Кытай арасында безгә куелган максат күпер вазифасы. Ике илне мәдәни ягыннан, эшчәнлек ягыннан төрле өлкәләрдә күпер вазифасын башкару. Шуңа күрә безгә гел йөрергә. Милләткә файдасы булсын, Кытайдагы татарлар булсын, үзебезнең, Татарстандагы булсын, кем кайсы өлкәдә эшләсен, безнең менә егетләр, кызлар Татарстанда укыган, инде безнең без җыелган саен шуны фикерләшәбез, киңәшәшәбез. Безнең асылда төп максат милләткә хезмәт итү. Чөнки безне Татарстан укытты, татар милләте укытты. Без ничек тә булса, киләчәктә кайда булсак та, кайда яшәсәк тә, барбер татарны үстерү өчен хезмәт итәчәкбез. Алла безгә. Рифкат, менә син өйләнмәгән. Менә үзеңнең тормыш иптәшеңнең хатынының нинди булуын теләр идең? Кызны Казаннан сайларга теләгән юкмы синең? Бар ул, әлбәттә, менә ул инде бу соңгы бер елда бик басым әтиянидән шундый өйләндерәбез дигән. Кайткан сай өйләндерәбез, мин ышкынам. Аларның өйләндерәсе килә, әлбәттә, инде әтиянинең вазифасы булган шул, инде алар ашыгалар. Әлбәттә, татар милләте булсын дигән фәрман бар. Үземдә дә андый теләк бар. Инде Алла берсә мөселман, әхлаклы, тәртипле татар кызы булса, Казанда булса, Татарстанда булса да, анысы инде иң мөһиме Аллаһ хәерле, әйбәт бәндә очратса, Алла берсә өйләнергә, әлбәттә, менә бәлки 17нче елдамы өйләнергә дигән максат. Рифкат, сиңа менә шу теләкләреңнең тормышка ашуын телибез. Киләсе яңа ел уңышлары белән килсен. Амин. Сәламәтлек, бәхет, өмет, ышаныч гел синең белән юлдаш булсын, ярый. Амин. Исән сау Кытайга кайтып җитеп, андагы милләттәшләребезгә сәлам әйтергә дә. Рәхмәт. Сәлам сезгә дә. Кытайда яшәүче 5000-гә якын горур татар халкы исеменнән кайнар сагынычлы сәлам. Кайда яшәсәк тә динебезне, телебезне саклап, бердәм булып, шулай бер-беребезнең барлыгын тоеп, теләктәш булып, дуслыкта, матурлыкта яшик.
Амин. Сау сәламәт булыгыз. Амин, шулай булсын. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Кытайдан килгән милләттәшебез Рифкат Фәхретдинов булды. Әмин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.